Татарстан ветераннары арасында үзешчән башкаручыларның Балкыш фестиваленең гала концерты уздырылды. Тулырак Динә Нәҗметдинова сюжетында. Быел 35 ел безнең республика ветераннар оешмасына һәм инде бүген зур шундый вакыйга, матур концерт безнең лауреатларыбыз 17 районнан, республика районнарыннан килгән ветераннар оешмалары үзләренең һөнәрләрен күрсәтәләр. Балкыш фестиваленең гала концерты Татарстанның ветераннар оешмасына 35 ел тулу уңаеннан уздырылды. Әлеге фестиваль өлкән яшьтәге әби-бабайларны 2012 елдан бирле иҗатка илһамландыра башлады. Бүгенге көндә дә Балкыш фестивале өлкәннәрне рухландыра, дәртләндерә һәм яшәү ямәсти. Иң өлкән катнашучыга 90 яшь, аңа карамастан фестивальдә бик теләп катнаша. Ел саен яңа костюм, җыр әзерли. Жюри әгъзалары әйтүенчә, быел проза, шигырь сөйләүчеләрнең саны күпкә артты. Кайберләре хатирәләргә чумып мәхәббәт тематикасын сайлый, ә кемнедер ел фасыллары күбрәк илһамландыра. Еллар үтте, үткәнгә кайту юк, гел киләчәк турында хыялланып кайгырды, вакыт узды. Мин соңра ергә чыктым, ирем яхшы кеше, семьям бар, балаларым бар, татулы торабыз. Мин хәзер фәннәр докторымын. Бик күп илләрдә булдым. Бүген безнең 7-нче республика өлкәннәр арасында уздырыла торган республика фестиваленең 3-нче гала концерты. Белгәнегезчә, 2 гала концерт безнең 29 апрельдә ул 9 майга багышланды, җиңү көненә багышланды. Ә бүген инде безнең оешмабызның 35 еллыгына багышлана. Быел безнең оешмага март аенда 35 ел булды. Димәк, бәйрәмебез дәвам итә. Безнең оешма иң күләмле һәм күп санлы оешма. Татарстанга түгел, Россия буенча шулай. Монда миллионга якын кеше арасында без эш алып барабыз. 55 район, шәһәр оешмасы бар безнең, 3000-га якын башлангыч беренчел оешмалар бар безнең. 50 меңгә якын, 45 меңнән артык активистларыбыз бар безнең. Менә шулар аша без халык арасында пенсия ялга чыккан өлкәннәр арасында эш алып барабыз. Ә инде фестиваль шул эшнең берсе, бер юнәлеш булып тора. Быел фестиваль автор башкаручы Нәфис сүз, эстрада вокалы һәм башка номинацияларда оештырылды. Катнашучыларның сайланып алынган җырлары эчке хәләтне күрсәтә, тамашачыларның күңел кыларын тибрәтә. Һәрбер башкарган җыр яки бию тамашачыны яшь чакларга алып кайта, баш аяк белән хатирәләргә чумдыра. Гөлмәдән менә сайладылар 13 кеше, 2 группа, берсе безнең Сердәшләр исеме, алар бик матур җырлыйлар. И авторский үзенең сүзләре белән Люция Закариевна Савельева чыгачак. Тоже бик матур номер аның. Бөтенесе әзерләнеп килделәр. Татарстан Республикасы ветераннарның региональ иҗтимагый оешма рәисе Хәбир Иштираков Балкыш фестиваленең жюри рәисенә Тауфик Сагыйтовка рәхмәт хаты тапшырды. Динә Нәҗметдинова, Ленар Хәбибуллин, Татарстан яңалыклары.